Авыл татар телен һәм милли үзенчәлекләребезне саклау урына бу хакта президент гел әйтә килде. Андагы тормышның нык булуы шул зур милли максатка да хезмәт итә. Авылда хәзер урак өсте. Яңа уңышның беренче бөртекләре бункерларга төшә, тәүге улаулар элеваторга кузгала, яңа аннан икмәк пешә. Бу атнадан Татарстанда уракка чыкмаган район калмады. Көннәр коры тору сәбәпле эш кызу бара. Әлегә иң күп эшләгән районнар исемлегендә Буа, Зәй, Ознакай, Алексеевский бар. Күпчелегендә уңыш 50-60 центнерга җитә. Быел һава шартлары уңышка килеште диләр министрлыкта. Хәзер оешкан рәвештә җыеп алу бурычы тора. Бу бай уңышның нигезендә нәрсә ята? Игенче хезмәте генәме, әллә технологияләрдәме? Бу хакта Рания Абдрахманова. Быел уракка июльнең башында ук тотындылар. Басулардан бертекле культураларны җыеп алуга беренче булып Ознакай, Апас, Буа, Лаеш, Нурлат районнары кереште. Аллага тапшырып чыктык, бертекне югатмаска җыеп алырга шундый исәп белән чыктык. Комбайн руле артында ир-атлар утыру гадәти күренеш. Моңа күз ияләнгән инде. Соңгы елларда исә кыр эшләрендә хатын-кызларда кимен куймый. Рузалия Сыңгатова ире комбайнын 5 бармагы кебек беләм. Һөнәре буенча сатучы булса да, җәен менә шулай белгечлеген үзгәртеп тора. Яңа һөнәрен Рузалия ханым шул кадәр оста үзләштергән ки, ирен тыңласаң, аңа эштә калмаган инде. Аның обязанностьлары килгәч комбайнны чиста тотырга, майларга, кирәк вакытта булышырга. Рульдә ир-атмы, хатын-кызмы мөһим түгел. Уракка төшү авыл хезмәтчеләре өчен зур бәйрәм. Шул уңайдан Азнакайда беренче уңыш тиягән алаулар элеваторга озатылганчы шәһәр урамнарыннан үтте. Ознакай районы быел 1 гектардан әлегә 46 центнер уңыш җыя. Алар кебек үк алда Актаныш, Зәй, Минзәлә, Сарман, Тәтеш, Ютаз районнары да бар. Иң югары күрсәткеч әлегә Зәйдә, басуы белән 60 центнердан артык. Мондый күрсәткечкә районнар ничек ирешәсең? Һәр хуҗалыкның үз сере. Бу кадрларда Күкмара кырлары. Районда 33 мең гектар җир исәпләнә. Гектарыннан 42 центнер уңыш чыга. Алдынгы хуҗалыкларның берсе Тойма җәмгыяте. Тойма агро хуҗалыгы яныннан булай гына узып китеп булмый. Төп юлдан игътибарны үзенә менә шушы ДТ-75 тракторы җәлеп итә. Ә бигрәк тә аның сукасы. Ни өчен аны шушылай күргәзмәгә куйганнармы? Эш шунда, әлеге хуҗалыкта инде 10 елга якын каплатып сукалау ысулы кулланылмый. Менә бу басуга инде 10 ел сука кермәгән, шулай да бер башакта 40лап бертек бар. Бу минем яраткан басуым инде 9 ел монда сукаламый, наутил системасы бара. Җиргә бернинди яра ясамыйча, шушында яз көне чыгып силкелә чәчәбез. Җәй буе опрыскиватель белән ашатабыз, җиртәбез, тәрбиялибез. Тукландыра торган техникалары да гади түгел. Быел беренче тапкыр сынау буларак аңа автопилот функциясе куйганнар. Димәк, йөртүчесе юк, үзе сыйыкча сибә. Беренче обработкада ничек туры китә, калганында да шуның буенча барып, шуның буенча эшкәртәбез. Механизаторларның эше моңа кадәр үк GPS системасы аша күзәтелә иде. Хәзер күзәтеп кенә калмыйлар. Транспортны мониторинглау программасында кушканнар. Анда техника ничә гектар эшләгән, басу кырыенда күпме урын эшләнмичә калган, барысын да шәхси кабинетыннан күреп була. Эшләгән мәсәлән монда күрсәтә. Бу хуҗалык игенчелек белән генә шөгыльләнә. Затлы орлык җитештерәләр. Алар өчен иң мөһиме ашлыкның үз кыйммәте түбән булуы. Соңгы атайны китәбез, агу химикаттан китәбез. Yanında biologiya күп күчәбез. Үсемлек тә бит ул нәкъ адәм баласы шикелле. Ул туа, әйтик тишелеп чыга, үсә. Әйтик аның туклана алмаса, ул кибә, үлә. Уңышлары күрсәткече буенча алдынгылар арасында Орша районы да бар. Игенчеләр сүзенә караганда, быел һава торышы авыл хуҗалыгы өчен уңышлы килгән. Данлыклы Габдулла Тукай туган ягында, аның сүзләре белән әйтсәк, җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында яуган диярлек. Язгы чәчүгә иртәрәк чыгу һәм соңгы вакытта көннәрнең коры торуы да үз төзәтмәләрен көтәм. Шуңа күрә мисал өчен Орша районында быел урып җыюга бер атнага иртәрәк чыкканнар. Әлегә гектарыннан 32 центнердан артык уңыш чыган. Күрсәткечләрне арттыру мөмкинлеге дә бар. Моның өчен әйтик, быел кырларга сибелә торган известь күләмен арттырырга җыйналар. Республика буенча безнең районда 8 мең гектар буйлы сибеләргә план куйды. Бу республикадагы иң зур санды агрономнар 60 мең тонна известь кертергә җыйналар. Былтыргы белән чагыштырганда 3 тапкырга күбрәк. Ачы туфракта уңыш 17-18 центнер чыкса, ашлама һәм известь сибеп аны 30га кадәр күтәрү мөмкинлеге бар ди агрономнар. Изискование бик кирәк. Хуҗалыклар инандылар, что ашлама кетмичә уңышны алып булмый. Әмма дә ләкин туфраклар әче булса, ашлама анда инде яртысы түгел, бер 30%
40%-дан ашый. Аны шушында ук Күпербаш карьерынан алалар. Экскаватор төяп тора, КАМАЗ белән ташып торалар, 2 ваклагыч известуны җитештерә. 550-650 тонна тартып барабыз инде. Һәм шуннан агрочип белән диеп, ул хуҗалык балсаларына кырларга җыга инде. Татарстанда рәсми теркәлгән шундый 23 карьер бар. Алар республикадагы бөтен районнарны извест белән тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Безнең плечо һәрбер карьердан известига торган урыннарга иң кыскасы Россия Федерациясына 55 километр всего лишь. Плечо выводка дип атала инде. Барлык әлеге алымнар уртача уңышны арттырырга мөмкинлек бирә. Әлегә кырдагы культуралар авыл кешесен сөендерә. Әле бер айлык кенә безгә биргән интервьюсында Марат Җаббаров моны аерым билгеләп үткән иде. Һава торышлары барсы да безнең якка килә. Бөтен эшләр эшләнеп бара. Хәзер бурыч игенне югалтмыйча җыеп алу. Алда әле тагын миллион гектардан артык җирдә урак эшләре көтә. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.